Тапшыруыбызның чираттагы котлау сәламен без Иске Колатка районы Масеевка авылына очрабыз. Бүген 5 декабрь көнне үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Наҗия Алимҗан кызы Аввясова каршылый. Әлеге матур гомер тантанасы белән ихластан аны ире Рива Тагирович, канигәше Роза, абысы Каюм, кызлары Зөлфия, киявләре Алик, балалары Марс, Зарина, Эмир, кызлары Гүзәл, кызы Эльвина, кызлары Лилия, туганнары Илдар, Иркә Аввясовлар котлыйлар. Масеевка, Атлаш, Тольятти шәһәреннән килгән бар җылы теләкләрне дә мин чәчми-түкми укып китәм. Наҗиябез безнең бик матур холыклы кеше. Ул гаиләбезгә 1980 елны килен булып төшеп, энем Риваны гомерлеккә бәхетле итте. Татулыкта корган уяларында 2 татлы балалары үстеләр. Өлкән уллары Рамиз гаиләсе белән Тольяттида яшиләр. Кечкенә уллары Рөстәм гаиләсе белән Самарада гомер кичерә. Үзләренең кызы булмагангадыр, Хак Тәгалә юмартлыгын күрсәтеп аларга 4 кыз унак бүләк итте. Еракларда яшәсәләр дә, балалары матур тәрбия алып үскәнгә, ата-ана хакын хаклап гомер кичерәләр. Мөмкинлекләре чыккан саен, туган йортларына кайтып, хәлләреннән килгәнчә ярдәм итәләр. Энем Рива Наҗия киленебез белән карт йортта яшиләр. Шуңа күрә аларда гомере буе кунаклар күп. Ул миңа килен түгел, сеңелем кебек. Ачык йөз белән каршы ала, һәр көнне шалтыратып, хәлебезне сораша. Вакыты белән санашмыйча хәленнән килгән кадәр ярдәм дә итә. Энебез дә безнең гаиләбездә булган ир-атлар арасында аерылып тора. Ул иң түземе, иң акыллысы, иң уңганы, иң тырышы булды. Шуңадыр да, аның хатыны да үзенә охшаш. Кадерле Наҗиябез, сезгә энем белән тигез саулыкка төренгән гомер телибез. Алда да бала-оныкларыгызның бәхетенә төренеп, матур гомер кичерегез. Бәла-газап бүтән сезнең ишекне какмасын. Синдәй туган көн бәйрәмен олы диеп саныйлар. Үткән узган ни бар көнне, гомерләрне барлыйлар. Бик күп төрле хисләр татып, бик күп төрле эш эшләп, яшәлгән бу вакытларда сизелмәгән соң нишләп. Алда көткән һәрбер көнең матур узсын, Наҗия. Син дөньяда бар иң якты сыйфатларга бит ия. Бераз гына ял итеп ал, утырып чәй эчиек. Алда Раббым бик күп әле бәйрәмнәргә килиек. Картлык көнен бизәр өчен оныклар шөкер туды. Бүген матур туган көнеңдә бәхеткә өең тулды. Котлы булсын, матур узсын күркәм гомер бәйрәмең. Кабул ит ихлас күңелдән шушы шигырь бәйләмен. Хөрмәтле Наҗия Алимҗановна, туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Тормыш матур, тик син аны күрә белеп яшәсәң. Дус туганнар бердәм булып, бергәлектә яшәнәсәң. Тормыш матур, яшәү рәхәт, якыннарың булганында. Авыр чакта ярдәм иткән дусларың булса янында. Тормыш матур, яшәү рәхәт, якыннарың булганында. Авыр чакта ярдәм иткән дусларың булса янында. Дуслар кирәк авыр чакта, туган терәк тормышта. Шын дуслыкны, туганлыкны саклап яши гел бергә. Тормыш матур, яшәү рәхәт, якыннарың булганында. Авыр чакта ярдәм иткән дусларың булса янында.
mezgil, qadrlarin kerak bilirga. Yaqinlaring yanashingda bolu, o'zi baxt bitol dunyoda. Turmush matur, yashaw rahat, yaqinlaring bo'lganida. Avr shoqda yordam etgan do'stlaring bo'lsa yonida. Turmush matur, yashaw rahat, yaqinlaring bo'lganida. Avr shoqda yordam etgan do'stlaring bo'lsa yonida. Avr shoqda yordam etgan do'stlaring